Июнь Сабантуйлар айы ауыл һәм район бәйрәмнәрезенә басып, театраль Сабантуй килә. Театраль Сабантуйның тарихы 2005 елга барып тоташа. Әлеге бәйрәм Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры тәкъдиме белән Татарстан президенты һәм Татарстан мәдәният министрлыгы ярдәме белән уздырыла башлый. Быелгы бәйрәм Апас районында узды. Театраль Сабантуй батыры кем? Бу сорауга хәбәрчебез Ләлә Зәйнуллина җавап бирер. Шалгыр килә киң болыннар, урман һәм су буйлары. Иртәдән ук кыздырып яндырган кояш астында Сабантуй мәйданыннан Тинчурин, Әкият, Кариев, Шаллы, Миңзәлә, Түбән Кама, Буа, Әтнә театры коллективлары уза. Сабантуйны Апас районы башлыгы Рауил Хисаметдинов, Татарстан президенты карамагындагы мәдәниятне үстерүгә ярдәм фонды башкарма директоры Нурия Хашимова һәм Тинчурин театры директоры Фәнис Мусагыйтов сәламләде. Аллага шөкер, быел бездә Сабантуйлар бик күп. Барлык бәйрәмнәрне дә куанып каршы алабыз. 13-нче мәртәбә уздырыла торган бүгенге матур бәйрәм үзенең матурлыгы белән бүген Апас районына килде. Матур бер гадәт буенча Сабантуй әләмен төрле елларда театр Сабантуйның батыры булган артистлар күтәрә. Бүген алар Тинчурин театры артистлары Алмаз Фәтхуллин һәм Харис Хөснетдинов иде. Театрлар өчен генә түгел, бөтен тамашачылар өчен дә бик зур бәйрәм. Бу бөтен Татарстанның театрлары белән очрашу, артистлары белән очрашу, сәхнәдән генә түгел, менә шулай итеп аларның чын тормышта ничек итеп уйнаганнары, җитезлекләрен күрсәтүләре һәм тормышта иҗат итүләре. Быел без тамашачылар өчен дә уеннар керттек, күркә җыю уены. Театр җәмәгатьчелеге өчен беренче Сабантуй Биектау районының Әлдермеш авылында үткәрелә. Төрле елларда театрлар Сабантуйы Саба, Орча, Питрәч районнарында, Казан, Чаллы, Буа шәһәрләрендә уза. Төрле җирдә булгачтан, төрле төбәкләрдә булгач Сабантуй бер кабатланганы юк, бер дә шуңа күрә урыны матур. Театраль Сабантуй Татарстан дәүләт театрлары арасындагы иҗади элемтәне бердәмлекне ныгыту, милли бәйрәм Сабантуйын популярлаштыру, татар халкының гореф-гадәтләрен саклау үрнәге. Коллегалар белән очрашабыз. Минем хезмәт әлбәттә инде җырлау. Мин теге арканнар тартып маташмыйм. Бер калыпка салынган тамаша бәлки алдагы елларда башка форматта узар. Идеясы әйбәт, ләкин формасы дөрес түгел миңа калса. Ул театраль булгачтан ничектер ул башкачарак булырга тиеш. Шул уеннар, шул чаралар булырга тиеш түгел. Аның айырмасы булырга тиеш бит инде. Ул я сүз көрәше булырга тиеш. Артистлар берсен-берсе уздыра, сәнгать әһелләре кашыкка йомырка кабып йөгерә, гыр күтәрә, капчык киеп йөгерә, шүлмәк вата. Милли көрәш белән бер рәттән бию марафоны, эстафета кебек үзенчәлекле ярышларда көч сынаша. Тамашачыларга артистларның үзләренә дә бию аеруча ошады. Тәмам аяктан йыгылганчы бирешмәде Кариев театры артистлары Алсу белән Булат. Бу тандем безгә җиңү алып килде. Без анда партнерлар булган спектакльләр бар, анда безнең биюле спектакльләрдә бар, шуңа күрә без бер-беребезне партнер буларак тоябыз. Бәйрәм күрке көрәш ярышлары бик кызу узды. Баш батыр булып Миңзәлә драма театрыннан Нәфис Гайфуллин танылды. Тәкәдән кала кыйммәтле бүләк автомобильгә дә ия булды ул. Киләсе елга театр Сабантуен Миңзәләдә уздыру планлаштырыла. Ләлә Зәйнуллина, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары өчен Апас районыннан.